24-е заседание Государственного совета проходит после важнейшего политического события. Көзге беренче утырышны быелның төп сәяси вакыйгасы нәтиҗәсеннән башладылар. Россия Дәүләт Думасына сайлауда Татарстанлыларның 78% катнаша. Кемнең думага эләгәчәген иртәгә Россиянең үзәк сайлау комиссиясе игълан итәчәк. Хәзерге мәгълүмат буенча думага узган 4 депутатны парламентта бүген кутладылар. Заместитель председателя Госсовета. Дәүләт Советының 4 депутаты Дәүләт Думасына үтте. Бу парламент рәисе урынбасары Татьяна Ларионова, Илья Вальфсон, Марат Нуриев, Артем Прокофьев. Хезмәттәшләребезне котлыйбыз. Спасибо. Аннары утырышның көн тәртибен карадылар. Дәүләт Думасына китәчәк депутат Марат Нуриев ил премьер-министры Михаил Мишустинга әзерләнгән мөрәҗәгатьне укыды. Аның асылы шунда ки, Татарстанда социаль ипотека программасында катнашучылар ана капиталын фатир өчен түләүгә тота алмый. Проблема 4000-нән артык гаиләгә кагыла. Шуңа күрә депутатлар федераль канун актларын үзгәртүне сорый. Россия хөкүмәтенең председателенә без җибәрәбез үзебезнең Госсовет исеменнән үзебезнең хатыбызны менә шушы безнең региондагы булган хәлләрне эштәлеген өйрәнеп, алар кысына үзгәреш үзләренең кабул иткән хөкүмәт документына. Моннан 3 ел элек тә Дәүләт торак фонды белән килешү төзүчеләр ярты ел дәвамында ана капиталын куллана алмаган иде. Ул чакта депутатлар Мәскәүгә хат юллады һәм мәсьәлә хәл ителде. Будем надеяться, что и эта инициатива тоже будет поддержана. Во всяком случае, я думаю, мы на поручение в любом случае протокольно нашим будущим депутатам Государственной Думы дадим. Бүген каралган икенче мәсьәлә йөртүчесез машиналар Иннополиста алга таба да булачак. Депутатлар моны хуплап тавыш бирде. 2018 елдан алып алар тәҗрибә рәвешендә хәрәкәт иткән булса, моннан соң бу төр транспортка хокукый режимда эксперимент кертелә. В настоящее время на территории Иннополиса Иннополиста 8 пилотсыз машина хәрәкәт итә. Алар 21 мең тапкыр юлга чыккан. Бер тапкырда хәрәкәткә очрамый. Бүген без илдә беренче булып мондый төр транспорт хәрәкәте өчен җирлек хокукый база булдырабыз. Өченче мәсьәлә финанс министры республиканың дәүләт бурычын кичектереп түләү мөмкинлеге турында хәбәр итте. Узган ел федераль үзәктән Татарстан 2 миллиард сум акча ала. Ул аны быел түләргә тиеш була. Мәскәү бу вакытны 2029 елга кадәр озайта. бу республика өчен бик зур ярдәм һәм менә быелгысы елны кайтармый торган инделеше 1-2 миллиард бу инде безнең китәчәк шул ук мәктәпләр һәм инфраструктураны уңайлатырга. Утырышта 26 мәсьәлә каралды. 19 республика законы, 2 федераль канун проекты. Дәүләт Советының киләсе утырышы 8 октябрьгә билгеләнгән. Аның көн тәртибенә бер генә мәсьәлә чыгарыла. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов парламентка еллык юлламасын җиткерәчәк. Фәйрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.